Республикалы янгындар арта. Ел башынан гына 2 фәҗигале балалар гомере өҙөлдө. Бәлиғ булмагандар һәм өлкән яшьтәгеләр айрыуса игътибарга һәм курсалауга мохтаж дип белдерә Гадәттән тыш хәлдәр буенча дәүләт комитеты рәисе Фәрит Гомәров. Туймазы районында сыккан янгында 11 айлык кына сабыйның гомере өзелде. Өйгә янгын искәртү приборы куелган булган. Әмма йортта бала яңгыз калган. Ул ут чыккан өйдән ничек котылган инде? Бәла сыкканда уның әсәһе һәм бер тугандары күрше йортта булган. 3 гыйнварда Иглин районында теркәлгән янгында 11 яшьлек малай зыян күргән иде. Ул дәваханала ятты. Әмма кызганычка каршы үтә нык ярәхәтләнгән баланың гомере өзелде. Янгын сыкканда ул да өйдә яңгыз булган. Ошо ике сорак безне уйлатһын иде. Зинһар, балаларды һәм өлкән яшьтәгеләрне өйдә яңгыз бер үзләрен калдырмагыз. Фатир һәм йортларыгызга мини-сиреналар куегыз.